Бер уйламаганда менә шундый матур, гүзәл пышмакка килеп ял итәргә туры килде. Әле ял итәбез, рәхәтләнеп. Менә бер нинди дә чит ил кирәк түгел, бер нинди дә диңгез кирәк түгел. Гүя монда тупланган безнең туган ягыбызның барлык гүзәллеге, барлык матурлыгы. Бу инде булай булмас иде бәлки. Шул хәтле аны тырышып эшләүчеләре, матурлаучылары, бизәүчеләре булмаса, шаккатырлык. Мин Мингәр турында ишеткәнем юк иде. Дөресен генә әйткәндә, килеп шаккаттым. Нәрсә икән ул Мингәр? Мингәргә барабыз дигәч, нәрсә ул Мингәр дип сорадым. Ишеткәнем юк иде. Чынлап та әйтәм. Хәзер инде онытылмаслык бер иң матур мизгел булып, онытылмаслык мизгел булып калыр дим. Һәм инде моннан кайткач та әле дә иҗат дулкынында яшибез. Кем нәрсә иҗат итәбез, рәхәтләнәбез, ял итәбез. Һәм инде шушы Сабаның иң гүзәл пышмакларына рәхмәт әйтеп китербез.